Sıralar bir küp türlü tuğdu. Mında tırmışını türlü yaktan oşkanlar. Səhnədə aktörlar şolay oynadılar mı səhnədə. Hem nindigine kişi korasa da, qaysı yaştagi kişi korasa da, mında özüne hikmetli eybirler alır deyip uylayım min. Səhnədə Tatar halkının tradisiyaları, əbi babalarımızın özünün kileşek buğunuğa eğitip kaldırırğa dilegen sözlerin bugünkü günde eğitip kaldıra alalar mı? Elek onlar nişik buğunlar şılbırın beylep turganlar hem bugünkü günde buğunlar şılbırın nişik gitip beyler biz eken degen uylar bilen qarab oturduk haligi spektaklni. Bizge bik нык aşadı. Çünkü bu spektakl bizning işimizde türlü uylar uyandırdı. Çünkü bu spektaklni qaraganda sen Gümümen spektakl turunda gına uylamıysan, özün turunda da uylay başlıyorsun. Әбиге шалтыратасы килеп китте. Менә әбинең монологы ошады бик нык. Анда күп монологлар булды һәм барысы да җылатты бик нык. Ишетәсезме? Сезнең моны онытырга хакыгыз юк, аңлыйсызмы? Бу минем күңелем түреннән чыккан иң зур, иң кайнар, иң соңгы васиятым сезгә. Гомумән алганда әсәрнең сюжеты биредә сюжетына корылган, тик шулай ук монда өстәмә модернистик алымнар, авангард алымнар күрәбез. Мәсәлән, инде ул әсәрне бүлеп тора торган, әсәрне өлешләргә нәкъ менә үзенчәлекле биюләр бүлә һәм бу инде шулай ук кызыклы алым булып саныйм. Моны чынлыкта да карап кайтырга әлбәттә киңәш итәрем, чөнки инде бу матурлык спектакле, бу премьера минем фикеремчә. Һәм инде бүгенге көндә аеруча актуаль булган темалар ул инде гаилә, балалар арасындагы мөнәсәбәтләр, бу инде ниндидер васыятләр, туган җир турындагы кыйммәтләрне яшь буынга күчерү турындагы шушы фикерләр турында бераз уйланып кайтырга, мен калса бу бик яхшы мөмкинлек. Бик тәэсирләндем бу спектакльдан, чынлап та үзәккә үтә торган шундый сораулар күтәрелгән. Инде беренче минутларыннан да менә ак әби чыккан мизгелләреннән инде минем күзләремә яшьләр килеп тулды, чөнки мин үземнең әбиләремне искә төшерә башладым. Алар инде икесе дә исән түгел. Шуңа күрә бу тема миңа бик күңелемне нечкәртә торган тема. Һәм мин инде менә һичшиксез улымны да алып киләсем килә. Тагын аның классындагы мәктәп балаларын да бу спектакльгә алып киләсем килә. Менә алар да уйлансыннар иде дигән менә шундый теләк белән. Мин канәгать. Шундый үзенчәлекле спектакль, кызыклы форма. Миңа калса, бу спектакльнең барыбер үзенең тамашачысы булачак. Билгеле, тамашачы килеп карасын, танышсын. Беренчедән әсәр белән бигрәк тә. Әмирханинки әсәрләре бит инде алар классик әсәр булып торучы, шундый матур, зур татар әһәнле әсәрләр, искиткеч. Театр турында бигрәк тә мин әйтәсем килә, аерым. Кореев театрын бик тә яратам. Һәм бу театрның труппасын яратам, яшьләрендә, олрак яшьтәге артистларында. Мин бөтен премьераларын карарга тырышам. Яратам бу театрны. Айрам бу театрны мин выделяю дип әйтәм инде. Иң беренчедән әлбәттә менә бу постановканың мәгънәсе, тирән мәгънәлеге, туган як беренчедән, икенчедән әти-әнигә карата хөрмәт, әти-әнине онытмау һәм туган якларны онытмау. Миңа калса менә бу тема бүгенге көндә бигрәк тә яшь буыннарга бик кирәкле. Һәм мин дә әйткәндә менә үзем шәхсән уйлап торам, бик күп танышларыма һәм танышлар дип әйткәндә айрым шәхесләргә буларак, аларның гаиләләренә мөрәҗәгать итеп тәкъдим итәсем килә. Менә мондый постановкалар соңгы вакытта сирәк очрый. Мин әйтәр идем, афәрин дип. Браво.